Эфирда адна информацион программасы урын алды. Хәерле кич, исәнмесез? Безнең бүгенге чыгарылышта эшмәкәрлекне ничек үстерергә? Бу һәм башка сорауларга җавапны ачыктан-ачык сөйләшүдә эзләделәр. Тирә-юньнең чисталыгы үзебездән башлана. Санитар, экологик 2 айлык старт алды. 9 апрель көне 13 сәгатьтә Саба муниципаль районы башкарма комитетының актлар залында Саба муниципаль районы советы утырышы булып узды. Район башлыгы Рәис Миннеханов үткәргән киңәшмәдән Әлфия Мөбаракова хәбәре. Шушы көннәрдә Саба муниципаль район советының чираттагы утырышы булып узды. Утырыш эшендә район советы депутатлары һәм район активы катнашты. Беренче көн тәртибе буенча Саба муниципаль районының 2018 елгы бюджетының үтәлеше турында районыбызның финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сунгатов сөйләде. Аннары соң сүз Саба муниципаль районы башкарма комитеты рәисе урынбасары Илнур Куддусовка бирелде. Ул исә Саба муниципаль районында авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларны үстерү хакында җентекләп сөйләде. Депутатлар алдында шулай ук Саба муниципаль районда гражданнарның хукукларын һәм ирекләрен яклау турында Татарстан Республикасы кеше хукукларын яклау вәкиленең Саба муниципаль районындагы җәмәгать ярдәмчесе Данис Габдрахманов айрым мисалларга тукталып сөйләп үтте. Сессия эшендә шулай ук Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы җирле үзидарә органнарының законнарга һәм муниципаль норматив хукукый актларына үзгәрешләр кертү турындагы нигезләмәне раслау турында һәм шулай ук районыбызда балык булмаганнар эшләре һәм аларның хукукларын яклау комиссия составына үзгәрешләр кертү турында һәм алга таба Саба муниципаль районында террорчылыкка каршы комиссия составына үзгәрешләр кертү турында депутатларны Саба муниципаль район советының юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев таныштырды. Сессия карауына кертелгән һәр карар бер тавыштан кабул ителде. Утырышны Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов алып барды. Бизнес һәм хакимият ачыктан-ачык сөйләшү районыбызда кече һәм урта эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр өчен шушы исемдә очрашу оештырылды. Аның эшендә Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшмәкәрлек хукукларын яклау буенча вәкаләтле Тимур Нагуманов җитәкчелегендәге эшче төркем катнашты. Биредә көн кадагындагы сораулар яктыртылып, шишелеш юллары эзләнде. Яңалык ачмыйбыз, эшләргә өйрәтмәйбез. Бүген бары тик булганны тагын да камилләштерү, алга бару юлларын эзләү турында гына сөйләшәбез. Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшмәкәрләр хукукларын яклау буенча вәкаләтле Тимур Нагуманов Саба эшмәкәрләре каршында чыгышын шулай дип башлады. Эшмәкәрлек буенча советның мондый форматта киңәйтелгән утырышы җирлегебездә инде 2нче тапкыр оештырыла. То есть максимально откровенно с вами поговорить и понять те проблемы, которые вас интересуют, волнуют, с которыми вы сталкиваетесь и которые вы хотите донести до нас, обсудить между собой, может быть, где-то. Ну и самое главное, конечно, найти решение. Эшмәкәрләр эш барышында нинди мәсьәләләр каршында кала? Әлбәттә, аларның иң тәүгеләре салым, кредит сүзләренә барып тоташа. Бу тармакларда яңалыклар да даими булып тора. Республикадан килгән җаваплы вәкилләргә сорауларны ирештереп, җавап алу өчен дә менә дигән мөмкинлек иде бүгенге очрашу. Эшлим дигән кешегә хөкүмәт ярдәмнәрне биреп тора. Нәкъ менә эшмәкәрләр өчен финанс ярдәмнәр бүлүче гарантия фонды да бар республикада. Агымдагы елның 3 аенда гына да аның аша 50 эшмәкәргә 400 миллионлык финанс ярдәмнәр бирелгән. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов тулаем алганда үзебезнең эшмәкәрләр эшчәнлегеннән канәгать түгел. Узган 2018 ел күрсәткечләре 2017дән күпкә түбән дип билгеләп үтте ул. Зур рәхмәт, кемдер үзенең эшмәкәрлеген арттырган өчен, кемдер эшли башлады, кемдер булганын бетерде, Төрле причиналар бар. Моның өчен обсуждать итүдә мәсьәлә юк. Но узын сүзнең кыскасы, без 17 елга караганда 18 ел күпкә начар эшләдек. Бу сезнең фикер нигезендә инде. Потому что сездән уздырылды рейтинг районнарның, и без 17 елга караганда предпринимательләрнең, средний бизнеста булучыларның, то есть һәм уртак бизнеста булган кешеләрнең уңайсызлыгы безнең районда эшләү
һәм инде эшләп бетермәмен, үлем бүген ул сораулар булар, җавап бирә торганына җавап бирәбез, биреп булмый торганына бирмәйбез. Шуның өчен күп сөйләп булмый, начаррак эшләгән икән, мактанулардан мәгънә юк. Район башлыгы авызыннан яңгыраган эшлекле тәкъдим ул эшмәкәрләрдән районыбыз яшьләрен, аграр көллият студентларын үз эшләренә тарту, кызыксындыруны сорый. Агымдагы 2019 ел эшче һөнәрләр елы буларак бу аеруча әһәмиятле. Эшче һәм урта эшмәкәрлек бердә кызыксынмый монда укучылар белән. Сез аларны практик эшкә, үзегезнең эшегезгә өйрәтергә чакыру юк. Һәм инде укып бетергәч тә эшкә чакыру бик инде барлыганнан соң сезнең араларыгызда үзегезнең киләчәккә профессия өйрәтү һәм инде сезнең үзегезнең эшләрегез белән кызыксындыру бик зур. Инде шуның өчен бүген без именно шушында хәтта бинасын күреп китегез дә һәм инде шушында укучы балалар белән заклау мөнәҗәт итә. Аларның күбесе инде мохтаҗ безнең авыл хуҗалыгы бик күп алар эшлиләр, бик зур рәхмәт һәм бүтән предприятиеләр күбесе эшлиләр. Инде безнең бюджет учреждениеларыбыз алар белән бик элемтәдә һәм зур эшләр эшлиләр дип әйтәсем килә. Менә кичә һәм урта эшмәкәрлектә бу бер безнең бик зур план. Соңгы вакытта киң яңгыраш тапкан үз мәшгульлек термины бүген уртага салып сөйләшенгән төп тема булды. Аның асылында үзләренә акча эшләүчеләр дә салым түләргә тиеш дигән мәгънә ята. Шуны аңларга кирәк, үз мәшгульләргә шәхси эшмәкәр булып теркәлергә кирәкми. Фәкать кесә телефонында махсус кушымтага теркәләсе һәм автомат рәвештә һәр табышыңнан акча түлисе. Салымнарның күләменә килгәндә халыкка хезмәт күрсәтүче гражданнарга 3%, компаниялар белән эшләүчеләргә 6%. Мондый шартлар тудырылганда халык үз бизнесын теләп легалләштерәчәк дигән фикер яңгырады бүгенге очрашуда. Әмма халыкны салым түләү дигән төшенчә сагайта. Сорау бирүчеләр дә шушы стереотипны юкка чыгару юлларын эзләргә чакырды. Моңа үзебез өчен нинди юнәлеш алырга, эш механизмнарын камилләштерү буенча нәрсә эшләргә кирәклеген өйрәнәбез. Финанс министрлыгы белән федераль салым хезмәте тәкъдименең ахыргы моделе әлегә юк дигән җавап яңгырады. Калган сорауларга килсәк, алар эшне дәвам итү өчен 5% кредитлар шөпкә түләү тарифларының кискен артуы белән бәйле булды. Татарстан президенты карамагындагы эшмәкәрлек хукуклары буенча совет һәр сорауны алга таба өйрәнү өчен үзенә эш юнәлеш итеп теркәп алды. Узган атнада Саба район мәдәният йортында Китаплар патшалыгы Татарстан китап нәшрияты дигән кичә үткәрелде. Чарада китап укырга яратучылар, шагыйрьләр Газинур Мурат, Галимҗан Гыйльманов, Ленар Шәйхләр катнашты. Теманы Гөлшат Галиякбарова сюжеты дәвам итә. Саба район мәдәният йортына килүчеләрне татар теле һәм әдәбияты укытучыларына адресланган күргәзмә каршы алды. Шулай ук соңгы вакытта Татарстан китап нәшриятында басылып чыккан китаплар күргәзмәсе дә эшләде. Татарстан китап нәшрияты 100 ел эчендә бик күп эшләр башкарды. Татар язучысы аның ярдәмендә дөньяга танылды, китапларын бастырды. 100 еллык юбилей уңаеннан татар классик язучыларының иҗаты үзәктә булачак. Аларның китаплары күп томлыклары басылып чыгачак ди нәшриятның баш мөхәррире шагыйрь Ленар Шәйх. Саба җиренә үз яктан ниятләр белән килеп төштек. Бу инде безнең укучыга якынаю максатына эшләнә инде. Укучыны нәшрият белән якыннанрак таныштыру һәм инде авторларыбыз белән якыннанрак таныштыру максатына эшләнә. Бүгенге көндә без Татарстан районнары буенча йөри башладык. Без инде ел ахырына хәтле һәр районга чыгып, анда очрашуларда катнашырга тиеш булып торабыз. Бу инде безнең 100 ел уңай белән башкарыла торган эш. Һәм инде көндәлек эшләр инде безнең шул китаплар чыгару менә 100 еллык дигәндә безнең дә нәшриятка бәйле китаплар да чыгачак быел. Һәм инде шулай ук гадәттәгечә матур әдәбият әсәрләре, балалар китаплары, фәнни популяр басмаларны матур әдәбият дигәндән быел безнең дөнья күрәчәк Мөхәммәд Мактиевның 10 томлыгы, аннары менә узган чыга башлады Галимҗан Ибраһимовның 15 томлыгы, менә без инде һәр ел сайын 5 том чыгарып киләбез. Менә алдагы елны 5 том чыкты, быел тагын 5 том чыгачак инде. Шуңа
Безнең зур проектларыбыз бар. Без инде тагын фәнни популяр басмаларда чыгарабыз. Альбомнарда бастырабыз, альбомнарда шулай ук теге. Әдипләр Газинур Мурат, Галимҗан Гыйльмановлар язучы өчен китап укучы белән аралашу һәрвакыт мөһим дигән карашта торалар. Үз чыгышларында алар якташ шагыйрьләр һәм язучыларга бәйле истәлекләре белән уртаклаштылар. Алар фикеренчә, татар теле һәм китап язмышы аерылгысыз. Тау Мөхәммәдкә килмәсә, Мөхәммәд тауга килә дигән бик тә гыйбарәтле әйтем гыйбарә бар. Менә китап дибез, әйбәт китапның zamanlar үзгәрү белән дәрәҗәсе төшә дибез. Әйбәт. Ләкин без китап чыгаручы кешеләр буларак моңа бик үк ышанып җитмәбез. Әмма ләкин китаптан укучыларыбызның күпмедер дәрәҗәдә читләшүендә сизәбез, туябыз. Ник дигәндә заман шаукымы, заман техникасы әлбәттә китапны күпмедер дәрәҗәдә артка чигерде. Юкса без үзебез китап культы яшәгән заманда үстек, балачак, үсмәчак, мәктәп еллары, университетта укыган еллар, ул фәкать уларда китап культы иде. Ләкин китап культы аз гына имеде. Менә форсат туды, Ходай рәхмәте, без хәзерге вакытта әзерләнәбез инде зурдан кубып Татарстан китап нәшриятының 100 еллыгын бәйрәм итәргә. Бу миңа калса бик зур халык тормышында күренекле урында торган бәйрәм булыр дип уйлыйбыз. Ник дигәндә 100 ел дәвамында безнең Татарстан китап нәшрияты ул халыкны тәрбия кыла торган, халыкка гыйлем тарта торган ул бәдән бер мәркәз булып яшәде, яши һәм иншалла яшәр дип ышанабыз. Соңгы вакытта чынлап та китапка игътибар артты. Менә китапханәчеләр дә әйтә, китап сатучылар да әйтә. Менә шушы марафон кебек шундый чараларда инде күз алдында безнең алар көчәеп килә һәм анда активлашып килә. Язучы буларак менә мин үземнең китапларымның укучыга күбрәк, ешрак һәм активрак барып җитүен гел тоеп тордым, чөнки минем ул албастылар әсәре буенча да, шатранчлар буенча да миңа һәрвакыт хатлар килә иде. Минем контакт һәрвакыт булды укучы белән. Менә шушы әйбер әлегә көнгә кадәр дәвам итә. Яки телефон аша, яки анда электрон почта аша гел генә минем билемдә бара. Шуңа күрә минем очрашулар да күп, бик күп халык белән, чөнки чакырулар да бик күп. Менә шушы жанлы контактның булуы бик мөһим язучы өчен. Кайдадыр синең китабыңны укыйлар дип кенә түгел. Нәкъ менә шушы кеше укучы белән күз карашып очрашу. Минем үзем өчен менә бу әһәмиятле әйбер. Инде марафонга килгәндә, ул марафон хәрәкәте башка бер җирдә дә юк. Ул Татарстанда гына мин кызыксынган булды. Татарстанда инде ул хәзер берничә мең кешене, хәзер инде кайбер мәгълүматларга караганда 5-6 мең кешене хәрәкәткә китергән. Һәм алар арасында интеллигенция гына, китапханәчеләр генә түгел, гади кешеләр, гади хезмәткәрләр дә бар, гади эшчеләр дә бар. Менә шушы хәрәкәтне туктатмаска иде. Монысы инде аның теге масса хәрәкәте, монысы инде аның халык хәрәкәте, онсыз да бик кирәк. Һәм безнең халкыбызның бер китапның кадерен белә торган халык буларак күрсәткеч ул. Һәм киләчәктә әлбәттә мондый чараларны халыктан теге стихия рәвешендә генә кузгалу рәвешендә түгел, ниндидер бер юнәлеш биреп тә аңа куярга кирәк. Һәм менә безнең китап нәшрияты нәкъ менә шушы эшне башкара. Без шушы халыктан килгән омтылышны билгеле бер кысаларга кертеп, билгеле юнәлеш биреп, шушы марафон хәрәкәтенә мәгънә бирергә тырышып, эчтәлек бирергә тырышып йөрибез. Менә бүгенге чарабыз безнең ул икенче бер төрле шундай әйбер. Һәр елны Татарстан китап нәшрияты бөтен районнарга чыгып, китап бәйрәмнәре оештыра. Китап сату, китап турында сөйләү, аңлату, язучыларны алып чыгу, күрсәтү, аралашу. Монысы икенче төрле хәрәкәт. Менә шундый хәрәкәтләр, шушындай чаралар күп булса, әлбәттә без китапны саклап кала алырбыз.
һәм әдәбиятыбызны саклап каларбыз, димәк, телебезне саклап каларбыз дип уйлыйм инде мин. Саба район китапханәләр системасы башкарган эшләр күп төрле. Шуларның берсе 2019 елның 1 февраленнән 10 февральгә кадәр Муса Җәлил патриот шагыйрь дигән әдәби марафон. Аны Саба үзәк китапханәсе үткәрде. Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова әдәби марафонның әһәмиятен ассызыклады. Бүген безнең сабабызда зур бәйрәм, шигърият бәйрәме дип әйтсәк тә була. Чөнки бездә бүген кунакта шагыйрьләр, Лена Шаих, Газинур Мурат һәм Галимҗан Гыйланов. Без укучыларыбыз бик ярата, китаплары һәрвакыт сорала, укылып тораларның. Без аларны бүген юкка гына чакырмадык. Бүген Татарстан китап нәшрияты үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп үтә быел. Һәм алар шушы уңайдан да үзләренең котлауларын җиткерәләр. Һәм инде әлбәттә безнең әле генә булып узган иде әдәби марафон. Бу безнең районыбыз эчендә узды. Муса Җәлил, патриотик шагыйребез Муса Җәлилгә багышлап уздырылган февраль аендагы әдәби марафонны йомгаклау кичәсе дә әле бу. Безнең 110 укучыбыз аның җиңүчесе булып танылды. Катнашучылар тагы да күбрәк иде. Алар арасында иң куанычлысы 41 мәктәп укучысы катнашты. Һәм инде укытучыларыбыз 31 китапханәче әдәби марафонның җиңүчеләре булды. Һәм менә инде безнең бик тә шушы җиңүчеләребезне, шигърият яраткан укучыларыбызны шагыйрьләр кулыннан бүләк алдырасыбыз, алар белән очраштырасыбыз килгән иде. Һәм менә бу хыялыбыз чынга ашты. Бүген без шушы матур бәйрәмнең катнашучылары булырбыз, шаһитләре булырбыз, Алла бирсә. Муса Җәлилгә багышланган әдәби марафонның 108 җиңүчесе сәхнәгә күтәрелде һәм күренекле татар әдипләре кулыннан диплом, истәлекле бүләкләр алды. Бәйрәмне йомгаклап Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова монда очрашулар, әдәби марафоннар дәвамлы булсын иде дигән теләкләрен җиткерде. Шара мәдәният йорты хезмәткәрләре башкаруындагы җырлар белән аралашып барды. Саба шәһәр җирлеге территориясында урнашкан торак пунктларны санитар чистартуны тәэмин итү максатыннан Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы Саба шәһәр башкарма комитеты тарафыннан 2019 елның 1 апреленнән 31 майына кадәр санитар экологик 2 айлык игълан ителде. Эш барышын контрольдә тоту өчен махсус комиссия төзелде. Узган атнаның шимбәсендә җирлектә урнашкан барлык оешма, предприятие хезмәткәрләре бердәм рәвештә үз территорияләрен кардан чистарту эшендә катнаштылар. Кар эри башлаган ук тирә-юньдә кыш буена җыелып барган чүпчәр баш калкыта башлады. Байлар Сабасы урамнарында бу уңайдан күзгә ташланырлык чүпкә күмелгән урыннар юк. Без йөргән күп кенә җирдә халык кар тарату эше белән мәшгуль иде. Тик шулай да район кулланучылар җәмгыятенең пекарня ишек алды елның елында игътибарны җәлеп итә. Карлар эреп беткәч биредә чүпчәрне җыештырып алырлар дип ышанабыз. Комарова урамындагы контейнер янында кыш буена җыелып килгән көнкүреш калдыкларын да җыеп аласы бар. Закир Юсупов урамындагы күп катлы йортлар янында законсыз чүплекләр очрамады. Киресенчә, мондагы халык камиллек булдыру өстендә эшли. Тал чыбыкларыннан матур итеп читән урып куйганнар, кулдан эшләнгән фигураларда ямь биреп тора. Саба торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре һәр көн иртәнге сәгать 5тә үк район урамнарын чүптән җыештырырга чыга. Рейд вакытында да без берничә хатын-кызны чираттык. Менә чисталыкның 2 айлыгын инде 2 айлык кына түгел безгә калганда 12 ай буе чистартабыз инде ул Сабаны. Шунлыктан да 2 айлыкта инде без үткән атнада ук сөйләштек җитәкчеләр белән. Үткән атнада инде беренче мәртәбә карлар таратылып, организация каршыларында карлардан арындыру эшләре бара менә хәзер. Бу атнада да иртәгә җомга шимбә көннәрендә, ял көннәрендә халык үзенең капка төпләрен чистартсыннар иде. Тизрәк карарыр иде, эскөл эшләрен чистартсалар. Шунлыктан инде безнең хәзер беренче этап иттереп инде карларны таратып бетерү, икенче этап инде безнең территорияләрдән чүпләрне җыештыру, һәм өченче этапка кирип китәбез инде без. Безнең әле төрле яктан елгалар агып төшә бит безнең. Менә шул елгалардан агып төшкән чүпләрне чистарту буенча организацияләр, ИП-ШПлар бөтенесе безнең бүленеш бар, бүленгән. Менә шушы бүленеш нигезендә алар өченче этап иттереп инде 9 майга кадәр елгаларны чистартып алып тәртипләү була. 9 майда без хуҗалыкларда, организацияләрдәге бөтен чиста 100% чисталык белән, тәртип белән 9 майны үткәрер без дигән өметтә каласы килә. Халыктан сорар идем мин, әгәр дәген инде менә төзелеш эшләре башкарасы килсә, иң беренче гариза белән безгә мөрәҗәгать итәргә. Бу школьный 31А Саба шәһәр җирлеге бинасы. Анда
рөхсәт кагазы алып, шуннан соң строй материалларны таралган рәвештә түгел, үйілген тәртипле рәвештә капка төбендә бер ай аннары озын айтып, кирәгенчә алырга рөхсәт кагазы рөхсәт булачак. Урамнарга куелган контейнерларга киселгән агач, куак, төзелеш материаллары, йорт җиһазлары һәм башка шундый зур күләмле әйберләрне чыгарга ярамый. Шулай ук авыл җирлегеннән алынган белешмә булмаган очракта капка төбендә төзелеш материаллары һәм башка төрле әйберләр сакларга ярамый. Тәртип бозучылар закон нигезендә 2000 сум штрафка тартыла. Чисталык бөтенебезгә дә кирәк. Бөтенебез дә яратабыз чистада йөрергә. Чисталыкны булдырганнан соң аны тәртиптә саклап тотарга кирәк шул. Менә күргәнегезчә инде безнең йөреп чыкканнан соң әллә зур замечаниеләр тапмадык дип әйтергә була инде. Күрдек инде менә 400-дән артык урамдагы миләшләр, топыллар 1000-гә якын топыллар формировать ителде. Булар үзләренә күрә матурлык биреп торалар. Алга таба да менә кешенең капка хуҗалыкларының капка төпләрендәге карт агачларны кисү булачак шушы көннәрдә аризалар нигезендә. Аның урынына яңадан яшь агачлары утырту урамнарга планлаштырылган. Ләйттереп бер эш артыннан икенче эш. Аннары инде безнең китә җәй көннәрендә референдум акчалары җыйдык бит инде. Аның эшен эшләүләр. Рәхмәт Саба халкына 100% белән без референдум акчаларын җыеп бетердек. Хәзер алар документлары хөкүмәтебез 1/4 рәвешле акчаларын кайтарсалар, инде аңа сметалар әзер, сметаларны конкурска биреп, конкурста кемнәр үтә, шулар белән бу эшләрне эшлисе була. Урамнарыбыз чиста булгач, үзебезгә рәхәт. Капка төпләре, оешма предприятие биләмәләре елмаеп көлеп, хуҗаларын данлап торсын иде. Табигатьтә яз, бу яшәрү, яңару, уңай якка үзгәрү вакыты. Тимершык авылында гомер кичерүче Гөлҗихан апа Нурмиева гөлләр ярата, ыек баш һәм бияләйләр бәйли, 5 вакыт намазын калдырмый, оныкларына каз мамыгыннан кичкенә мендәрләр, мәрҗән һәм сәйләннән беләзекләр дә ясый әле. Мишенә ягып тәмле камыр ашлары, кыймакларда пешерә. 10 апрельдә исә ул үзенең 90 яшен каршы алды. Тимершык авылындагы бу йортта бүген зур бәйрәм, зур бер нәселнең сакчысы, олы терәге, алтын киңәшләр сандыгы, балалары онык-оныкчыклары, тормышының якты маягы Нурмиева Гөлҗихан Хөсәен кызының 90 яшьлек юбилее. Янәшәсендә аның барлык якыннары, туганнары, күршеләре, дуслары, тәбрикләүләр белән район җитәкчелеге дә килде. Субханалла, сине улы юбилеең белән котларга килдек. Сезгә исәнлек, саулык Алла берсе. Кайгы хәсрәт күрмәшә, матур гомер итәргә язсын. Туган тумачалары, кызларыбыз, балаларыбыз, балаларыбыз белән бергә. Гөлҗихан әби 1929 елның 10 апрелендә Мингәр авылында туган. Шунда башлангыч белем алган. Әтисе Хөсәен белән әнисе Гөлзәйнәп колхозда эшләгән. 6 балага гомер биргәннәр. Тайфа һәм Миңсылу исемле кызлары гына яшьли вафат була. Әтиләре Хөсәен 1942 елда Бөек Ватан сугышына китә һәм хәбәрсез югала. Сугыш чорында яшь Гөлҗихан үзләр карый, юл төзүдә, урман кисүдә катнаша, чиләк көянтә белән керосин ташый. Аннан соң 1955 елга кадәр сыерлар сава. Колхоз ашханәсендә 15 ел пешекче булып эшли һәм шуннан лаеклы ялга чыга. Алланың биргәненә шөкер, ни әйтсәң дә, хәзерге тормышыма газиз балакайларым аркасында рәхәт яшим. Куанычлык, шатлык, тигезлек белән яшәсеннәр үзләре. Бик тырыш, максатчан була Гөлҗихан апа. 1950-55 елларда авыл советы һәм район советы депутаты булып сайлана. Күп мактау кагазлары, медальләр белән бүләкләнә. Хезмәт ветераны дәрәҗәсенә ирешә. 1956 елда Тимершык авылы егете Фәнәвигә кияүгә чыга. 4 кыз тәрбиялиләр. Әнигә бүген 90 яшь. Ул инде гомере буе терлекчелектә эшләгән. Соңгы 15 елын Тимершык авылы ашханәсендә механизаторларны, игенчеләрне тәмле ризыклар белән сыйлаган. 56 елда әтиебез Фәнәви белән бергә гаилә корып җибәргәннәр. 4 кызга гомер биргәннәр. Һәм без барыбыз да шул яктан бәхетле. Без барыбыз да Тимершык авылында гаилә корып, балалар, оныклар белән бергә яшибез. Әнинең кулыннан килмәгән бер эше дә юк. Ул тегүче дә, матур итеп бияләйләр, носкилар бәйләүче дә, инҗи мәрҗәннән сәйләннәр, сәйләннәрдән беләзекләр ясаучы да, кичкенә мендәрләр ясаучы да. Ул гомумән бик уста, аш суга дагын бик уста. Хәзерге көнгә кадәр башы да эшли, Аллага шөкер, күзе дә күрә.
5 вакыт намазын да укый. Бүтін туган тумашаларына, күрше күләннәрне җыйнап, кадерле матур гомер кичерә. Шушы көнгә кадәр пишкә ягып, кыймаклар пешерә, камыр ризыкларына бик оста. Һәм кешегә карата ул бик мәрхәмәтле, изгелекле кеше. Безнең гомер буе укыгыз, җәмгыятькә файдалы кешеләр булыгыз дип үстерделәр алар, әти мәрхүм кәем белән бергә. Безнең бунда әйткән сүзләр барсы да әтигә дәген дуга булып барып бирешсен иде. Ул дагын бик акыллы, тәртипле, җыр күңелле, бик яхшы әти иде. Әниебезне чын күңелдән шушы юбилей белән котлап, без аңа иман байлыгы, күңел көрлеге, сәламәтлек, бәрәкәтле озын гомерләр телибез. Әле киләчәктә дә балалары белән, оныклары белән, оныкчыклары белән матур, бәрәкәтле озын гомер кичерсен иде. Ике гомер безгә насип булмас. Без яшибез җирдә бер туып, шушы җирдә әйдә калыйк әле, бер югалмый торган җыр булып. Юбилеең белән, туган көннәрең белән. Шундый матур итеп көлтәләр бәйлидер юл. Шушы көлтәләрдән пишән көлтәләре, салам көлтәләре бәйләп, без инде аның белән гел янәшә булдык, янәшә яшәдек. Аннан соң менә шундый әни пешергән талканнарның тәме хәзердәген истә, шундый тәмне итеп талканнар пешерәдер юл. Аннан соң безнең яшьлек кисел белән дәген бәйле, шундый матур кызыл кисел булыр иде. Кул белән пишән җыярга барадыр инде без. Шушы пишән җыйган вакытта гел менә шушы талкан пешереп апарыйк, кисел алып барыйк. Аннан соң инде уфаллар басы дип әйтәбез бит инде, кулар басы. Менә кулар басы белән пишәннәр җыйдык без. Анда барганда дагы инде ул шуның хәтле хезмәт белән яшәде ул. Хезмәтне яратты. Әнинең бер усаллыгы дагы истә калмаган. Без аның әнинең күз карашыннан куркып тордык. Хәзердәген әни белән киңәшләшмичә бер нәрсә эшләмибез. Әйе, күз карашыннан. Ул кул белән дә уйнамады. Бар тик күз карашыннан гына куркып тордык. Аннан соң әни нәрсә әйтер дигән фикер яшәде безгә. Без икебез укытучы булдык, мин һәм Минсылу сеңлем. Дания апай безнең тәрбияче булды. Гомер буе балалар белән эшләде. Һәм инде Минсәрия безнең мәктәп китапханәсендә эшләп, лаеклы ялга чыктык. Бүгенге көндә барыбыз дагы лаеклы ялда. Кичкенә сеңлебез әле эшли, менә бу уку елында тулды аңа 55 яшь. Аллага шөкер, матур эшләдек, матур яшәдек. Барсы өчен дә нигә рәхмәт. Кызганыч 17 ел элек 71 яшендә әтиләре вафат булган. Аны да бик яратып, җыр телле иде дип искә алалар. Оныклары өчендә Гөлҗиһан әби олы тормышка юл күрсәтүче. Без әбигә иң якын торучылар буларак инде 2 яшь гына турабыз инде без. Шунда үстек, без 4 бала үстек гаиләдә. Һәм әбидә үстек дип әйтә алам мин чынлап, чөнки гел әбидә булдык. Әбинең камырашлары белән сыйланып үстек. Әби безне теге сыйлап кына тормады инде, ул хезмәткә дә өйрәтте. Шуның өчен бик зур рәхмәт әбигә, чөнки без әби белән бергә бакчада пишән җыйдык. Бергә мунчасы бер кесе җыя идек. Аннан соң бакчада әле шөгендер үстерү бар иде. Ул җирне бергә эшкәртеп, шунда чәчеп, бергә шөгендерне үстереп, күздән җыеп малларга шуларны эшлидек. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әбигә дә, бабайга да. Һәм әби әле безгә үзебез әти, әни булсак та, әби һаман да кирәк безгә. Яшәсен иде әле тагын озак еллар. Без тагын шушы нигезгә җыелырга язсын озак еллар әби янына. Әбиебез безнең өчен төрле яклап үрнәк. Шуңа күрә әбине чын күңелдән котлыйбыз һәм рәхмәт белдерәбез чын күңелдән. Ойгының сүзләренә өстәп әйтеп китәсе килә инде. Без үзебез әбинең бит 4 кызы да авылда яшәде, без югарышта яшибез. Әбигә инде мен кунакка кунарга төшә идем. Менә без Ойгөл белән 1 елга, шуңа күрә Ойгөл белән гел бергә әбигә кунарга ярата идек, кунарга. Без генә түгел инде, гомумән без бер тирә двоюродныйлар, туганнар. Һәм менә шунда җыелышып, концертлар куеп әби белән бабайга, дневникларга билгеләр куйдыртып, шулай итеп мәшкилеп, шушы өйдә яши идек инде. Аннан соң әби тагын яңадан тәмле ашлар да пешерә, бик матур иттереп әйберләр дә бәйли, һәм безне ул эшкә өйрәтте. Эшкә өйрәтүен яңадан ашарга пешерергә дә өйрәтте ул безне. Монда төшкәч, ул безгә ашарга пешерергә бик матур итеп өйрәтә иде. Менә мәсәлән, мантыйларны, бөтен нәрсәне шунда өйрәнеп үстек.
Аннары соң эшкә өйрәтү бит инде ул әбигә булышу белән бергә үрелеп барды. Әбигә булыша идек тә һәм ул безне өйрәтә инде матур иттереп. Хәзер генә уйлыйм, ул безне шундый педагог яктан якын килеп өйрәткән. Аннары һәм менә уйлап утырам, әби безгә әкиятләр сөйлидер бәләкәй вакытта. Без аны үскәч кенә белдек, ул әкият булмаган икән. Ул үзенең тормышыннан алып, менә үзенең ничек үгез җикеп, басуда эшләгәннәрен шуларны сөйләгән. Безгә ул аны шундый оста иттереп сөйләп биргән. Һәм менә мин аны аңладым, ул чын тормыштан алынган бер вакыйга булган икән. Менә шулай әби инде чын күңелдән бик ак күңелле, яхшы әби. Аны бөтен авыл кешесе, бөтен күршеләр бик яраталар. Без дә генә яратабыз бик кат иттереп. Чын күңелдән аңа изге теләкләр җиткерәбез. Исән-сау, яңадан әле озак еллар яшәсен. Без аны бик яратабыз. Юбилер бүгенге көндә бик бәхетле. Аның зур хәзинәсе балалары, 11 оныгы, 25 онык чыга. Кызы Данияның улы Айдар һәм аның гаиләсе белән дус тату булып хөрмәткә күмелеп яши. Оныгы яңа йорт җиткереп чыкса да, тормышлары уртак булса да, бер ишек алдында булгач үз өендә тора ул. Бүген дә намаз укый, йорт-җирдә зур ярдәмче, күз-колак, аш суын да пешерә. Әбинең яхшы күңелле булуы, күңел изгелектә булуы безгә дә шундый характер тәрбияләгәндер инде. Чын күңелдән кешегә ярдәмчел, һәрвакыт булышучы һәм әбиемә ошап инде үземә тормыш иптәше дә сайладым мин. Шундый эшчән, акыллы һәм шушы нигездә без төпләнеп яши башладык. Һәрвакыт тәрәзәдән карап торабыз, әбинең уты янамы, юкмы? Безнең ут янмаса, әби безгә үзе җигереп киреп җитә. Авыртмыйсызмы балалар дип. Һәрвакыт янәшәдә була бит. Синең дуаларың безгә бик кирәк. Авыр вакытларда әбинең дуасы безгә төп таяныч инде. Ул безнең бәләкәй вакытта әби белән бабай безне тәрбияләп үстерделәр. Хәзер әби безнең балаларны тәрбияли. Бирок яшәп китәсе булса, балалар әби белән калалар. Инде алдагы көндәреңдә дә исәнлектән, саулыктан аермассыз сине. Гәп шундый яшь булып кал. Без сине бик яратабыз. Син безгә бик кирәк. Гаиләбезнең нуры әби, исемнәре Гөлҗиһан, аның хәер догасыннан аермачы безне Ходай яхшы киңәшләрен бирә, кирәксә ярдәм итә, уллары да алтынның бар нәрсәдән көл итә. Ой, рәхмәт яудырма. Тәмле миш каймагы белән гөлебезне сыйлап тора. Җылы аяк баш бәйләй, безгә гөл бәйләп тора. Без әбине яратабыз, ул да безне ярата. Безнең әбидән әйбәт әби юктыр дөньяда. Сине чын күңелебездән шушындый матур зур бәйрәмең юбилең белән котлыйбыз. Айда әйткәнчә, минем дә монда килгәнгә инде 10 елдан артык. Бу нигездә 10 елдан артык яшәсәк тә, әле генә шикелле. Әби бер дә картайма, авыртма, безне, балаларыңны, оныкларыңны сөендереп яшә. Мин инде Гөлҗиһан әбинең 5нче кызы шикелле. Но иң беренче Паблату үзен аяк башлап бәйли башласа, беренче миннән башлый. Өйдә кеше булгач бияләйне, Наскина миңа бәйли беренче, балаларга бәйли. Инде менә 80 яшенә хәтле мал асрап, гөлләр күк бакчаларын карап торып, барысын да ямь итеп тотты. Моннан соң да менә өйләре дә шундый ямьле килеп керүгә, ул безнең авылыбызның, өебезнең ак әбие. Барыбыз да аның хәер дуасында яшибез дип әйтәсем килә. Кая гына чыгып китсәк тә, юлга чыгып китсәк тә, эшкә чыгып китсәк тә, безнең әбиебез безне капка төбенә хәтле озата чыга. Без аның хәер дуалары белән кайда барсак та уңышка ирешеп, сөйнеп кайтабыз, Аллага шөкер. Әбимең рәхмәт сиңа булганың өчен, безнең яныбызда торганың өчен. Биргәнсең син миңа ал гөлен таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтем җырымда шагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, куеның гөл бакча, назлы җир сулышың. Инде буй җитсәм дә мин сиңа сабыймын, куеның назларын куенда саныймын.
Шөкер, Гөлҗихан әбинең 3 кыз туганы да бүгенге көндә исән саулар. Кунакларга йөрешеп, хәл-әхвал белешеп яшиләр. Туганнары, күршеләр өчен дә ул кадерле кеше. Барчасы да аның киңәшләрен тотып, аңа рәхмәт укып гомер итә. Үзе дә якыннарына һәрвакыт хәер дугада. Исәнлектән, саулыктан Ходай айырмасын. 4 апрель көнне Байлар Сабасының район мәдәният йортында Татарстан Республикасының КВН чемпионатының 1-нче этабы узды. КВН шаян, тапкыр, юмор хисле һәм сәхнәне үз иткән яшьләрне бергә туплый, уйлата, оста итеп уйнарга да өйрәтә. Сәхнәдә Казан шәһәренең Кураж, Саба аграр көллияте җыелма командасы, Юридик университетының Майами, Сәләт яшьләр үзәгенең И, Питрәш районының молодежка командалары арасында киеренке көрәш бара. Уенга Татарстан Республикасы КВНның шеф-редакторы Павел Пристанский, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Каримов, КВНның чемпионат җитәкчесе Радик Ганиев, районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ира Гарипов, яшьлек, яшьләр һәм спорт үзәге җитәкчесе Динар Маканов бәя бирде. КВН акыллы һәм тапкырлар уены. Кыска вакыт эчендә уйлап җавап кайтарырга, шул ук вакытта аны кызыклы да итәргә кирәк. Һәрбер команда үзләрендә булган сәләтне төрле миниатюра, җырлы биюле, шаян чыгышлары белән күрсәтте. Сәламләү һәм разминка турларын тамашачы айруча зур кызыксыну белән күзәтте. 1-нче этапның нәтиҗәләренә килгәндә, 1-нче урында Саба аграр көллияте җыелма командасы, Казанның Кураж командасы 2дә, 3-нче урында Сәләт яшьләр үзәгенең И командасы. 4тә Майами, Питрәшнең молодежка командасы 5-нче урынга лаек булды. Киләсе уен май аенда Казан шәһәрендә узачак. Шаян һәм тапкыр яшьләребезгә уңышлар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, атна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Безнең белән бергә калыгыз.